Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Узган ел өчен халык алдында хисап тоттылар һәм агымдагы елга планнар турында фикер алыштылар. Халык белән традицион очрашулар дәвам итә. Олы тормышка билет тантаналар сараенда шәһәрнең 39 яшь гражданинына паспортлар тапшыру тантанасы узды. Халык белән традицион очрашулар дәвам итә. Чираттагы утырыш Тукай районы Бәтке авылында узды. Район җитәкчеләре узган ел өчен халык алдында хисап тоттылар һәм агымдагы елга планнар турында фикер алыштылар. Айзилә Шаймөхәммәтова авыл халкын борчыган сорауларны белеп кайтты. Иске клуб һәм елга артындагы ремонтланмаган юл бүген Бәтке авылында яшәүчеләрне борчыган проблемалар. Алар фикеренчә, мондый җыелышлар һәм килешүләр аларны шишу өчен башлангыч нокта булачак. Балалар өчен бик матур парк төзелде. Шулай ук юллар ясалды, өйләр янында барлык әйберләр дә төзекләндерелде. И бик зур теләгебез бар. Безнең авылда мәдәният йорты төзергә иде. За реки в сторону кладбища вот эта вот дорога, она у нас проблемная все время. Хотелось бы, конечно, вроде стараются делать, а надо бы еще лучше, чтобы были дороги. А так, слава богу, у нас вроде так все хорошо. Но дороги это, наверное, проблема у всех. Тукай районы башлыгы өстәмә программа кысаларында Татарстан Республикасы президенты ярдәме белән юлларны ремонтлау буенча эшләр планга керәчәген хәбәр итте. Шулай ук Бәтке авылы төзекләндерү үткәреләчәк торак пунктлар исемлегендә. Улица Набережная, Заречная и Рябиновый переулок проложить тебеночную дорогу по дополнительной программе. Значит, с поддержки президента Республики Татарстан мы получили около 10 километров щебеночных дорог, но еще чуть выделяем тоже и на это сельское поселение. Шулай ук 2023 елга ремонт программасына җирле мәдәният йортлары да эләккән. Тукай районы башлыгы сүзләренчә, Бәтке авылындагы клуб проблемасы һичшиксез хәл ителәчәк. Ләкин чират бар, авыл кешеләренә бераз көтәргә туры киләчәк. Айзилә Шаймөхәммәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сезнең борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Яршолда маскировка шилтәрләре җитештерү цехы киңәйтелде. Искәртеп үтәм, әлеге камуфляж кошлар очышы биеклегеннән сизерлек булмасын өчен техниканы яшерү өчен файдаланыла. Шулай ук сугышчыларны яшерү өчен дә каралган. Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Это маленькая, малая пехотная сеть. Она размер ее 2 на 2 метра. Мондый пехота шилтәре сугышчыларны каплау өчен каралган, ә хәрби техниканы каплау өчен зуррак 3-6 камуфляж тукымасы үрелә. Мондый шилтәрләрне эшләргә өйрәнү өчен Татьяна Трубникова Казанда укый, ә хәзер битараф булмаган чаллыларны да өйрәтә. Сейчас вот мы плетем уже летние сети, готовимся, как говорится, потому что там погода такая, не совсем такая, как у нас. Снега там очень мало. Вот зимние сети мы плести уже перестали. 2 ай эшләү дәверендә волонтерлар 95 маскировка шилтәре үргән инде. Автоколаның актив кешеләреннән тыш акциядә студентлар да катнаша. Эшебез бик катлаулы түгел һәм ул кирәкле ди чаллылар. Нам присылают видео о том, как до них дошли сети, и они выражают огромную благодарность. Это на самом деле очень приятно, что до туда это все доходит, и действительно это все не просто так, и действительно это нужно. Победа – это наше общее дело. Вот. Стараемся, чтобы наши сети защитили наших бойцов. Как-то помочь нашим бойцам на фронте, чтобы они были немножко защищены чем-то, почувствовали тепло, которое дарим мы. Шилтәрләрне үрү пунктына шәһәр мэры да килде. Все, что вы делаете, это будет, безусловно, для них серьезной помощью и поддержкой. Я думаю, для большинства из них это сохранит самое дорогое, что у них есть, это жизнь. Рәхмәт сүзләреннән тыш шәһәр башлыгы волонтерларга кирәкле ярдәм күрсәтергә вәгъдә итте. Хәзерге вакытта активистларның йөк җибәрү проблемасы бар, шулай ук аларга эшче куллар кирәк. Барлык теләүчеләрне 5107 адресы буенча көтәләр. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Олы тұрмышқа билет тонтаналар сарайында шәһәрнең 39 яшь гражданинына паспортлар топшыру тонтанасы узды. Яшьләрне котларга туганнары, якыннары шулай ук безнең төшерү төркемендә килде. Үзләренең беренче иң мөһим документларын олимпиадаларда, иҗади конкурсларда җиңүчеләр һәм призерлар, яшь активистлар, җәмәгать эшләрендә катнашучылар һәм спортчылар алды. Исемлектә барлыгы 14 яшькә җиткән 39 бала бар. Мин бик шат. Бу документны бик зак көттем. Алга таба шулай тырышырмын. Это документ гражданина, который подтверждает личность, и я его, естественно, тоже ждала, как и все люди в моем возрасте. Вот, а так вообще радость чувствую. Бу тулкынландыргыч көнне балаларның шатлыгын уртаклашырга ата-аналар, әби-бабайлар да килгән. Меня очень переполняют эмоции. Как бы это такой первый документ моего ребенка. Мне очень приятно, что мы получили его в торжественной обстановке. Как бы она об этом мечтала очень сильно. 14 лет дети чувствуют уже важность этого момента, причем подход к организации торжества на самом высоком уровне. Я думаю, что это тоже ответственность перед страной, перед обществом и, самое главное, перед самим собой. Яшүсмерләргә тантаналы рәвештә паспортлар тапшыру 2014 елдан бирле үткәрелә башлады һәм мондый чаралар инде традициягә әйләнде. Вы становитесь полноправными гражданами Российской Федерации, и вы уже переходите на новый взрослый этап вашей жизни. Искренне желаю вам самое главное – крепкого здоровья, успехов в учебе, в спорте, во всех ваших увлечениях. Исән сау булып, балаларның уңышларына сөйнеп, тыныч тормышларда матур итеп яшәргә сынарыбызга да. Исән сау булыгыз, рәхмәт. Яшьләргә үзләренең хокукларын һәм бурычларын белсен өчен паспорт белән бергә Россия Федерациясе Конституциясендә тапшырдылар. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Чистота первозданной природы, целительный воздух, спокойствие леса, Камское море, санаторий Шифалысу и Жминводы в Татарстане, Ижовские минеральные воды, лечение, отдых совсем рядом. Для всей семьи на все времена. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22. Требуются водители категории С. Зарплата от 60 тысяч рублей. 6-дневный рабочий график. Бесплатный завтрак и лаунч-бокс в дорогу. Иногородним сотрудникам предоставляется жилье. Телефон 8 919 626 30 70.